Совет чорында безнең теге ике арага дивар корып куеп, безне аралаштырудан мәхрүм иттеләр. Без кардәш, туган милләтләр, шуңа без бер-беребезнең тарихын да, мәдәниятен, әдәбиятын да белеп яшәргә тиешле кешеләр. Безгә урыс колач ачып тормый, кочагын ачып тормый. Без үзебез беренче чиратта үзебезнең туганнар белән аралашып яшәргә тиеш. Ләкин ни үкенеч, менә без шул ук төрек әдәбиятында, төрек тарихында тиешле дәрәҗәдә белмибез. Безнең бит барыбер хыял бар. Ярар, менә мин инде өлкән буын кешесе. Ләкин бит әле барыбер яшьләр бар. 20-30 яшьлек егетләр, кызлар бар. Алар белергә тиеш. Без белеп белмәгән алар белергә тиеш. Шуңа күрә безгә менә иңгә иң басып, безнең белән рухи туганлык кичереп эшли торган хезмәттәшләр, аркадашлар кирәк. Әгәр дә Габделкадыр әфәнде, Габделгарим Кадыр бәй безнең шушындый бер туганга әверелә икән, безнең өчен, әлбәттә, зур сөенеч. Менә Фатих бәй бар безнең, ләкин ул әле берәү генә. Берәү генә җитми безгә. Безгә унау да, йөз дә җитми. Габделкадыр бай, димәк, сез Гаяз Гыйләҗев иҗатын Абай Чыңгыз Айтматов иҗатларыннан да бигрәк күрдегез. Şöyle yani Abay burada şey yapmak istemem tabii. Abay da özünce bir o bir şair. Ayaz Гыйләҗев'de ikisi de var. Художественный уровень и нестандартный. Бул эме современниклеринен башкача болгон. Современниклери бирге почти ол убакытта, ну өзү айтканда Эмирханеники, Мухаммед Мехтиев более татар эдебиятында караганда татар эдебияты не сравнивается. Тиги edebiyatlar mı, тиги Türk halklarının edebiyatlarına çok önde. 1960'lar Tatar edebiyatında belki de bilmiyorum doğru mu söylüyorum Mansur beni düzeltsin. Золотой эпох. Мин шул Абдулкадир исемле галимне Аяз белән кызыксынганын белдем. Фатих Паша 2 еллар элек инде. Бүтәнчә инде мин алай Абдулкадир турында белмәдем моңа кадәр очрашканга кадәр. Ләкин минем хәзер үземнең башымда тәэсирем Аяз Гыйләҗевнең тормыш юлы шул кадәр сикелтәле булды. Һәм баштагы тормышында аның бернинди күтәрелергә һич кенә дә мөмкинлекләр булмады. Аның халык дошманы дип аталуы белән бөтен җәмәгатьчелек аны читкә тибәрделәр. Ләкин ул шул авырлыкларны җиңеп, шул киртәләрне җиңеп күтәрелә алды. Һәм ахыр чиктә ул әйтә иде: "Әбисе, мин алмаган бүләк калмады, бөтен бүләкләрнең лауреаты булдым бит. Хәтта Гаяз Исхакый лауреат, Гаяз Исхакый исемендәге лауреатны да ачып җибәрүчеләрнең берсе булдым бит әле" дип горурлана иде. Менә мин сөйләп барам бит инде Аяз иҗаты буенча тикшеренә инде Аязның иҗатын теге чишмә башыннан үткәннәрдән бөтенсен белергә тели. Мин сөйлим, миңа үзе белгәнлеген күрәм тегенең сөйләү барышында. Аязны инде ул бөтенләй төптән өйрәнгән. Ул әбиләрдән дә борын инде шашык. Уңышлар телик аңа, ярабби, Аяз Гыйләҗевне төрле яктан күтәрергә аңа Ходай ярдәм итсен, ярабби. Абдулкадир әфәнде, татарлар турында нәрсә диярсез? Татарларның рухында, күңелендә хөррият, ирек, демократия электән үк бармы? Азатлык дигән. Азатлык, әйе, дөрес, Хаил абый. Tabii ben politik olarak şeye girmeyeceğim de, politik olarak şey ama edebiyat olarak, evet, edebiyat olarak kendilerine özgü bir alan bulmuşlar, kendilerine bağımsız bir alan, özellikle zor vakitlerde de olsa içlerinde azatlık fikrini tutmuşlar. Tutmuşlar tabii. Can hürlüğü turunda da eteğin oldu. İyi, iyi. Yani ben politik olarak çok detaylı şeyleri bilemiyorum. Girmekte bilmiyorum doğru olur mu olmaz mı. Niyetimiz Ayaz Gıylecev'de sırtka çıkarmak, tanıtmak, oralarda da bilinsin istiyorum. İnşallah, yani niyetimiz bu. İnşallah bu niyetimiz. Ayaz Gıylejev менә Төркиягә чыкты. Инглиз теле аша дөньяга чыгачак иншаллаһ дигән ана инде. Шул яктан да шул эшләрне, хезмәтләрне төгәлләгәч, булышлык күрсәтәм ди, шул инглизчәгә тәрҗемә ителүендә инглиз дөньясы да белсен Аяз абыйны. Һәм шулай итеп, ул иншаллаһ мин ышанам ди, ул иманым камил ди, ул чын йөрәктән әйтә, коры хыял гына түгел ди. Аяз Гыйләҗевтә шундый потенциал бар, ул дөнья күләм шәхескә әвереләчәк ул ди. Ул соңга калган ди. Моңарчы нәрсәдер күләгәдә калган, күренмәгән яки ничектер күрсәтелмәгәнме? Аяз Гыйләҗев һичшиксез шуларны ерып, ярып чыгып чыгачак ди, дөнья күләм шәхескә әвереләчәк ул ди. Мин Фатих аны Төркиягә чыгарган булса, иншалла мин аны дөньяга чыгарачакмын.